Апай, шоу-бизнесына теге авылда рәхәт булганлыктан чыгып китү түгел бит инде. Э, күрмәгәнне күрәсе килә дигәндәй. Апай, бу шоу-бизнесы да бер аңлаешсыз нәрсә. Менә кемне эшеннән куалар, кемне кыскарталар, кем үзе куыла. Кыскасы, кем теле белән тау күчерә, бар да менә шул шоу-бизнеска кереп бата икән. Апай, шоу-бизнесы да әллә әйткән бер. Тутыралар, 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 тутыралар. Тулмай да тулмай. Сөт нормасы күк. Әле, апай, безнең күрше, күршенең кызы китте, Милинә. Ә, мәктәпне тәмамлады инде, өчкә көчкә дигәндәй, унынчыны. Институт культурага китте. Биюче булам дип. Мин апаем, ул институт культурада хәзер крокодил белән бегемотны да биергә өйрәтәләр микән ни? Апай, безнең Милинә фигурасы бит аның менә метр полтора. Аркылыга да, буйга да. Үзендә ирләр көче бар тагын. Апай, фермага да э, теге колхозның нәсел үгезен тибеп кенә йөртәдер, мәче урынына. Менә бер-ике көн эшләп алды мәктәбен тәмамлагач. Аннан колхозның сыңар үгезен дә нәселсез калдырасың, бар кайт дип завферма куып кайтарды. Апай, институтка баргач сораганнар тегеннән. Станокта эшли беләсеңме дип. Не, станок, станок. Не, апай, теге оста биючеләр тотынып бии бит, телевизордан күрсәтәләр, станок. Апай, мин заводка килмәдем, мине биергә өйрәтәсезме, юкмы дип, Тегеләрнең станокларын җимереп, укытучыларын кыйнап, вич институтларын ватып кайтты. Ә, шуннан соң институт культурага Салаватны алганнар. Прораб итеп. Әй, профессор итеп апайым, профессор. Ә, бәрі жоқ Салават акчасына ремонт ясатыргадыр инде. Апай, Милина без хәзер куда пойти, кому отдаться, Җырчы буласым килә дип йөри. Апаем җырлый, ансы җыр тавышы бар. И моңлы җырлый. Ана гөнаһына керер хәлем юк. Только соң әйтәм, апаем, бу фигураң белән әйтәм, сәхнәгә чыксаң бит. Сәхнәдә гармунсыз гармунчыга да урын калмый. Эй, Мәрьям түти дигән була. Хәзерге заманда ди гармун белән җырлау не солидно. Хәзер акчаң булса, бакадан да сандугач ясыйлар ди. Эй, апай, мин әйтәм, синең шикелле сандугачлар әнә колхоз базарында почмактайын. Иелеп тора пачка-пачка кайт саткан җир.